Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 5 июнь, дүшәмбе. Студияда сезнең өчен мин Эльза Әхмәтҗанова эшлим. Тапшыруыбызның иҗат төркеме белән бергә сезгә атна дәвамына җитәрлек күңел күтәренкелеге, файдалы атна теләп калабыз. Алдагы минутта бүгенге көнгә кереп калган кайбер вакыйгалар турында кыскача булыр. 1931 елның 5 июнендә СССР игенчелек комиссариаты каршында бердәм дәүләт карантин хезмәте оештырыла. Бу дата Россиядә үсемлек карантинының дәүләт хезмәтен төзү көне булып санала. Көн үсемлекләр илнең байлыкларын куркыныч курткычлардан, авырулар һәм чүп үләннәреннән саклауга юнәлтелгән. Без авылда туган икән, безнең тамырлар авылдан икән, без халыкны азык-төлек продукциясе белән тәэмин итәргә тиеш дип ышана Харис Камалиев. Татсорт 7 овощ җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятенең генераль директоры, авыл хуҗалыгы фәннәре кандидаты. Россиядә үсемлекләр карантинының дәүләт хезмәтен төзү көнендә Татарстан Республикасының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре Харис Бәдретдин улы Камалиев студиябезнең кунагы. Харис әфәнде, хәерле көн, исәнмесез? Исәнмесез, хәерле көннәр. Эшнең башында иң беренче Аллаһ сүзе белән башлыйбыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә бүген шундый истәлекле көн, һөнәри бәйрәмегез дип тә әйтсәк була. Без беренчедән чын күңелдән сезне котлыйбыз. Һәм инде шундый сорау. Үз селекциябыз ул илебезнең азык-төлек куркынычсызлыгы дип әйтәбез. Бу чыннан да шулай микән? Чыннан да бөтен җир шарында тормышның башы үсемлекләрдән тора. Үсемлекнең башы орлыктан тора. Менә бу безнең Советлар Союзы таралды. Безнең шушы орлыклар буенча шөгыльләнә торган Союздагы беткәч, үзебезнең Россиядәгеләр дә әкрен-әкрен таралдылар. Шуңа күрә без чыннан да безнең хәлебез селекция буенча да, семеноводство буенча да хәлләребез әйбәт түгел. Шундый бер мәгълүмат бар тагын, менә бездә үстергән будайдан гына яхшы сыйфатлы ипи җитештереп булмый. Әлбәттә, безнең Татарстан Республикасында да ипине үстереп була. Ипи шу үзебезнең пешкән ипиләрдән, будайлардан һәм башка культуралардан ипи дә пешереп була. Ләкин менә безнең бит инде Көньяк өлкәләрдә урнашкан Ростов, Саратов өлкәләрендә анда кояш нуры күбрәк, шуның өчен андагы будайларда ипинең клейковинасы зуррак. Менә шуның өчен безнең Россиядә безнең Татарстан будайындагы кушып, көньяктагы үскән будайларны кушып, безнең ипиләребез бик шәп. Менә сез кибеткә кергәч, үзегез нинди икмәк, нинди ипи сайлап аласыз? Безнең әби-бабайлар, әти-әниләр ашадылар көрпәле ипи. Менә тегермәндә тарталар. Тегермәндә тартылган анда аның зерно бит инде бөртекнең бөтен булган тышкысы да, зарулышы да, яралгысы да шушында онда кала. Хәзерге ипидә аны барсында айралар һәм булган аппак крахмал кебек ак таңгына он ясыйлар. Шушы оннан ипи пешерәләр. Бу онны ашаганнан соң без бит инде табигать безгә бөртекләрне ничек иттереп бирә? Табигать бирә бөртекләрне безнең бөтен өчен балансированный питание була. Бөтен әйбердә бар анда ул төрдә. Без шушы әйберләрне калдырабыз, терекләргә ашатабыз, үзебезгә ак ишен генә ашыйбыз. Һәм ак итен ашыйбыз да, аннан әйтәбез. Нишләп безнең балалар сәламәт түгел микән? Нишләп безнең курсак үсә микән дип аптырап калабыз. Бу хикмәт шунда. Безнең менә табигать ничек каралган? Мин үзем ашыйм ипи аталау көрпәле докторский. Сез үзегез уста кеше буларак тормышка да үзегезнең шундый бер фәлсәфи карашыгыз бар. Һәм инде менә бу осталык дәресләрендә алып барасыз. Бу инде күпмедер дәрәҗәдә күңеллерәк сөйләшү дип әйтим инде. Шуңа күчик әле без, Харис әфәнде. Нәрсәләр белән алар бәйле? Районнарга нәрсә дип чыгып китәсез? Нәрсәләр турында сөйлисез сез анда? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Иң беренче шуны әйтим әле, чөнки минем иң төп миссия бүгенге көндә районнарга барам мин. Анда район башлыклары белән сөйләшәбез дә һәм мәктәп директорларын, мәктәптәге пришкольный участкаларның заведующийларын җыеп, Зафранов катнашында, глава катнашында үткәрәбез мастер-класс, ягъни яшелчәләрне ничек иттереп шушы мәктәп территориясендә үстерергә, хезмәт белән зур уңыш алырга һәм сыйфатлы уңыш алырга турында. Мин шуны гына беләм, бүгенге көндә бит инде мәктәптә балалар эшләргә тиеш түгел, алар эшләргә тиеш түгел, алар идәндә җыурга тиеш, алар көрәктә сәнәктә тыярга тиеш түгел. Бүген әти әгәр дә малайын кылагын бара икән, ансы да ярамый. Менә мин шуны гына әйтәм,
табигатьтә адәм баласы яшәр өчен үсәргә тиеш, тормышка яраклашып, көчле булып, нык булып, сәламәт булып. Менә без әйтәбез бит инде, бар олимпия чемпионнары, мастер спортлар, алар бит туганнан соң сразу булмыйлар, алар бит шөгыльләнәләр. Алар физкультура буенча тренажер залда сөнәләр, алар ашауларны киләләр, башкасында киләләр. Ләкин менә безнең балалар, менә без яшьлектә бит инде әз ашадык, тәмлиттереп әйтә алмыйм мин. Ләкин күп эшләдек без. Без нагадык, чыныктык без. Безнең тәнебез генә түгел, безнең күңелебез дә, рухыбыз да чыныкты. Без әти-әнинең сүзен закон дип кабул итеп, аның бөтен сүзен үтәдек, тырышып эшләдек. Менә шуннан соң без менә безнең буын кешесе барыбер сәламәтлек буенча ныграк. Менә мин инде шулай дип сөйләп йөрим. Хезмәт ул баланың тормышка әзерләнүенең беренче баскычы. Хезмәт иткәнне бала гына үзенең хезмәтенең нәтиҗәсен күреп гурлана ала. Хезмәтнең бәясен белә, һәм шуннан соң хезмәт иткәннән соң гына әтисен, әнисенең эшләгәнен хөрмәтли башлый, һәм санлый башлый, һәм бәяли башлый. Монсыз була алмый. Менә хәзер Госдумага керттеләр проект. Мәктәптәге балалар хезмәтне эшләргә тиеш ата-ананың ризалыгы белән түгел, үзләре менә дәрестә укыйлар, хезмәтне шулай эшләргә диләр. Менә бу дөрес әйбер. Мин моны күп еллар әйтеп киләм инде. Хезмәттән башларга кирәк, өйрәтергә кирәк хезмәттән. Менә бер мисал. Минем кызым 7 яшендә, Чулпан, ул бүгендә исән, Аллага шөкер. Бардык бакчага. Барабыз да икенче дарга менә дә курчак белән уйный. Минем битем моны хезмәткә өйрәтергә кирәк. Мин ничектер уйлап таптым да, әйтәм, менә кызым сиңа участокның уртасында 1 метрга 1 метр сиңа участок була. Шунда утырттык без җирәк, зинганы фестивальный, бер кыяр һәм бер помидор. Мин әйттем кызыма, менә әйтәм сиңа 1 литрлы лейка, бәләкәй генә сиңа менә кәтмән, син шушында чүпледә утыйсың, суда сибәсең, һәм бу синең уңышың шушында була. Мин бит беләм монда ничек эшләргә икәнен. Эшләде мин аны. Бер вакытны карыйм, кызым төште дә машинадан йөгереп кулыма тотып, әти дип тартып китерә мине. Әйтәм, мин беләм бит нәрсә икәнен. Әйтәм, нәрсә булды кызым? Әти менә кара әле ди. Килеп карадык, аның җиләге өлгергән, кып-кызыл. Миндә кызыл җиләк юк. Миңа карады, әти, менә минем җиләгем өлгергән ди, кып-кызыл ди. Синең җиләгең өлгергәнмесең ди. Менә күзендә шундый шатлык, горурлык, менә яшь бала, нарасы бала үзенең хезмәтенең нәтиҗәсен күргәч, менә бу мисал түгелме? Мисал бу. Уйландыра торган мисал бит бу. Һәм сезнең үрнәгегез монда шулай бит. Әти-әнигә барыбер кара бала бит инде тартыла. Әлбәттә, менә шуның өчен менә без монда мәктәп директорлары белән шушы яшелчә үстерә торган участокларда шушындый дәресләр алып барабыз. Иң беренче менә без бит әйтәбез, мин аларга сорау бирәм. Хөрмәтле мәктәп директорлары, сез инде әлбәттә мәктәптә булгач сез директор эшләмисез. Ләкин өйдә сез кем? Әни, өйдә кемсез? Кемнеңдер хатыны. Шулай булгач сез өйдә эшлисез. Менә өегездә ничек эшлисез? Күрсәтегез миңа, ничек итеп сез суган утыртасыз, кишер чәчәсез. Аннары помидор, кыяр, менә шулай итеп алар башта үзләрен күрсәтәләр. Ничек эшли бергәннәрен. Аннары мин аларга карыйм да күрсәтәм үземнекен. Һәм чагыштырып карыйбыз. Минем күрсәткән ысуллар аларны караганда 4-5кә вакыт буенча тизрәк, җиңелрәк, интекмичә эшләнелә. Аннары бит инде үсемлеккә иң кирәге һәрберсен үсемлекнең тирәнлегенә бер тигез булырга тиеш, рәттә туры булырга тиеш. Менә шушындый ысулда эшләгәндә минеке отышлы була. Менә мин тагын бер анда сөйләгән вакытта тагын бер төрле сүз алып барабыз без. Менә бит инде безнең татар теле дип күп бәхәс бара. Татар теленең беткәнегә гаеплиләр безнең илнең президентын, Татарстан президентын. Менә безнең шушы дин, ислам дине өйрәтә нәрсә дип. Син гаепне башта үзеңнән эзлә. Менә көзгегә кара да, син көзгедән сиңа карап торган кешегә әйт. Синең гаиләдә кем президент? Син. Синең гаиләдә кем хөкүмәт башлыгы? Син. Синең гаиләдә кем финанслар министры? Син. Шулай булгач, син башта гаиләңдә тәртип сал, татар теле буенча да, хезмәт буенча да, аннан соң инде шушы һәрбер гаилә шулай булса, димәк, авылда тәртипле була, районда тәртипле була, республика тәртипле була, илдә тәртипле була. Шушы гаиләдә безнең илебезнең иң беренче ячейкасы, беренчесе не? Шушында тәртип булмаса, безнең президент гына тәртип сала алмый. Менә монысы бер, икенчедән, менә күп кенә бабайлар шатланып торалар, авылына кайта бит, оныгы да әйтә. Менә минем внук урысча сөйләшә, миннән дә оста иттереп дип. Менә генетика дигән фән бар, генетика. Ул әйтә,
ана теле буенча бала үсәргә тиеш һәм үсеш алырга тиеш. Әгәр дә шушы ана теле буенча алмый икән, аның табигать буенча салган потенциалы 100% ачылып бетми. Димәк, менә татар баласы татарча сөйләшми икән, башка телдә сөйләшә икән, димәк, аның потенциалы 100% ачылмый. Шулай булгач, бу бабай шатлана, минем балам акыллы була, тәртипле була, зыялы була дип түгел, минем балам тәртипле була алмаячак, Аллага шөкер дип, шулай шатлана бит инде ул. Менә шуның өчен генетиканы законын карасак, ул менә ул ни кебек, карның аклыгы кебек, җирнең каралыгы кебек, генетика ул шундый фән. Шуның өчен җәмәгать, мин аларга да әйтәм, сезгә дә әйтәм, менә татар булгансы икән, татарча сөйләшергә өйрән, татарча уйларга өйрән, шул вакытта син урысын да, англисын да, башкасын да өйрәнәсең. Әгәр дә телең, милләтең, ана телең, аның татар икән, син башка телдә үсәсең икән, син барыбер да табигатьтә салынган үсешне ала алмыйсың. Харис әфәнде, якын арада гына республикабызның кайсы районнарына осталык дәресләре белән чыгарга ниятләп торасыз? Менә без инде быел Тәтештә үткәрдек. Әлхәмдүлиллаһ. Аннары Минзәләдә булды бу дәресләр. Без хәзер планлаштырабыз, менә бу Сабантуйлар үткәч, Алла бирсә, балык бистәсендә үткәрергә. Ни өчен? Менә кемдер әйтә, менә чәче үтте бит, кирәк түгел ди. Соң чәче биткәннән соң да бит әле аны бит үстерергә кирәк. Шуның өчен ел әйләнешендә бу семинарларны оештырып була, һәм кирәк дип саныйм, бер вакытта да соң түгел. Килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Сөйләвегездән күренеп тора, никадәр сез менә җирне яратасыз, кешеләрне яратасыз. Сез битараф кеше түгел, чыннан да бөтен күңелегез белән менә борчыласыз. Балалар да безнең шундый тәртипле булып, хезмәт сөючән булып үссеннәр өчен сезгә бик зур рәхмәт. Матур көннәр теләп сезнең белән саубуллашабыз. Ярар, рәхмәт. Әле кайчан гына җырчы Нурзадә белән студияда булачак концерты турында әңгәмә кырган идек. Һәм менә бүген кичәдән видеоязма тәкъдим итәбез. Бу Нурзадәнең Татарстанның атказанган артисты дигән мактаулы исем астында чыгыш ясаган беренче зур концерты. Туган көне һәм мактаулы исем алу белән кутларга җырчыны тугры тамашачысы, иҗатташ, дуслары да килгән иде. Нурзадә җырчы, автор башкаручы, үзешчән композитор, Татарстанның атказанган артисты, инде 20 елдан артык вакыт яраткан тамашачысына хезмәт күрсәтә. Үзенең туган көн бәйрәмен дә якын кешеләре, хезмәттәшләре, сәхнәдәшләре белән бергә каршылады. Ни өчен дигәндә, бу минем өчен бик тә җаваплы концерт. Чөнки мин әлемдә Татарстанның атказанган исеме алганнан соң беренче тапкыр шушындый зур залга тамашачыларны җыям. Шуңа күрә ул миңа бик тә җаваплы. Тамашачылар алдында тагын бер тапкыр имтихан тоткан кебек шикелле мин бүген. Дөрес, минем инде программа әзерләнгән, җырларым өйрәнелгән дип әйтергә кирәк инде. Ел буена мин чөнки гастрольләрдә йөрим һәр вакытта да. Ләкин шулай да барыбер дулкынланам. Миңа ярдәмгә килүче дусларыма бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Иҗатташ дусларыма рәхмәт әйтәсем килә. Аллага тапшырдык. Нурзадә Вәлиуллина, Нурзадә Фердинанд Рәдиф кызы Вәлиуллина Арча районы Сөрдә авылында туган. Яңа Кенәр урта мәктәбеннән соң Казан дәүләт педагогия институтының чит телләр факультетын француз, инглиз телләре тәмамлаган. Казан мәктәпләрендә 3 еллап инглиз теле укыткан. Татарстан милли китапханәсендә китапханәче булып эшли. Бер үк вакытта зур сәхнә артистлары төркемнәрендә җырлый. Казан дәүләт мәдәният институтының эстрада һәм джаз бүлеген тәмамлый. Вокал буенча укытучысы, Татарстанның халык артисты Люция Хәсәнова. Соңыннан мөстәкыйль эшли башлый. Нурзадә исеме дип тора, нурлы җырчы. Ул рамкага куймый, менә ул карт бланш бирәйне, ничек эшлисегез килсә, шулай эшләгез дип. Мин сценарийны язганда да азып китерәм, ошамый икән яңадан үзгәртәбез, бергә эшләргә җайланым белән. Эстрада һәм халык җырларын башкаручы буларак киң катлау тамашачыларга һәм радио тыңлаучыларга Нурзадә исем астында билгеле. Профессиональ эстрадада 20 елдан артык ел хезмәт күрсәтә. Музыкаль архивларда табылган халык җырларын аранжировкалау һәм аларны тамашачыларга кире кайтару өчен үзенең репертуарына ала. Алук сәхнә осталарының тәҗрибәсен өйрәнә. Нурзадә композитор буларак яшь башкаручыларга үз җырларын тәкъдим итә, сценарийлар яза, концерт программалары төзүдә катнаша. Безгә биюче кирәк иде,
концерт белән барганда. Мин аны алдым үзем белән. Шундан соң ул җырлады шунда. Мен әйтәм, Нурзәдә, син бит җырлыйсың да. Юк, мин җырлыйсы түгел, мин биим генә дип әйтте ул миңа. Но мин аның ул вакытта эшләгән иде КФУның библиотекасында. Анда барып, аның белән сөйләшеп, без бер киттек аның белән бер фестивальгә, анда җырлап, урыннар алып, шундан соң ул мәйтәм, әйдә, все, җырларга кирәк дип, менә без аны әкрен генә биюдән җыр ягына тартып чыгардык. Бүген көндә Нурзәдә дигән җырчы бар. Менә аның белән без бик якын. Әйтәләр бит инде, җеннәребез туры килә. Менә шулайрак. Аны мин бик яратам, хөрмәт итәм. Без аның белән бик күп еллар дуслар. Действительно, ул бик күп кырлы талантлы шәхес. Һәм инде ул теге русча әйткәндә трудоголик. Менә ул инде көн-төн гастрольләрдә, көн-төн концертларда, банкетларда кайчан шалтыратма. Альбина, мин сиңа аудио язам, или ул рольдә, или тагын нәрсәдер. Менә гел эшләп кенә тора ул. Бик молодец кеше. Әйтәләр бит, иптәшеңне нинди икәнен беләсең килсә, аның белән юлга чык диләр, әйме? Менә безнең бик озын юллар узылган. Инде төрле чаклар булгандыр. Савыт-сабада шалтырамыйча тормый. Әмма ләкин шунысы кыйммәт, без үзебезнең дуслыгыбызны саклап кала белдек. Менә аның белән эшләү шундый рәхәт, шундый җиңел. Ул шундый эчкерсез, ул самими. Ул кирәк җирдә дәшмичә кала белә. Әнә кеше килә, кассада билетлар юк. Искиткеч бит бу. Менә сокланып, сөенеп йөрим. Достымның бүгенге концерты шундый тулы анышлар белән шул халык тарафынан яратып кабул ителә. Димәк, халыкның үзе яраткан җырчысы, халык биргән бәягә ия булган халык җырчысы дигән. Сүзне әйтәләр минең турында. Әгәр дә бүген килеп, кассада билет сорап, сездә артык билет юкмы дип тора икән тамашачы, димәк, халык мәхәббәтен яулаган. Куйган хезмәте бушка китмәгән. Йөрәгеннән чыккан моңын халкына җиткерергә. Менә шушы моң чишмәсен эчәргә халкым бүген кабатлап килде. Нурзәдәнең моң чишмәсен эчәргә. Шуңа сине бирим менә миндә. Репертуарында шаян җырларга өстенлек бирүче җырчы үзен тамашачыларга сәхнәгә җыр белән биюне бергә алып чыгу танытты дип саный. Аның башкаруындагы "Кояшым, ярамыйга карамый, синең өчен яшим мин бу дөньяда, яратып яшәү кирәк, Әлинур, Гөлинур, Алия, Гөлия, син бит Худайдан бүләк" һәм башка бик күп җырлар халык күңелендә урын тапты. Бүгенге шулар, мин Әхмәтҗанов сезнең белән сау булашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.